Башкалабыда филатуар 19 сәгать, хәерле кис мөхтәрәм достар, Башкортостан 24 муниципаль телевизион каналында вакыты программаһы. Алдагы бер сәгатьтә һәм студиялә мин Галим Яныбатуллин булырмын. Тура эфирдә эшләй бедәки 95-97-72 WhatsApp хандарлардан карамакта. Бүген бездә кунакта Башкортостан мусулмандары дини назарат рәисе мөфти Айнур хәзрәт Биргалин. Мөфти хәзрәтләр, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Безнең программабыз яңа елдан бына 16 январьдан бирле эш башланды һәм бу башкорт телендәге беренче сыгырылыш һәм һәддә ихлас шатбыз. Әмма бүгенге безнең әңгәмәбез дин турында бармаясак, бүгенге әңгәмәбез безнең барасак Ислам банкы турында. Хәләл аксалар улар дискәшләргә һәм Ислам банкы нимә буласак, нинде буласак, без аштырала һораудар бүген күтәрәбез. Кабул итәбез WhatsApp'та ла, телефон ашала һәддән һораударыгызды һәм тәкъдимнәрегезде Ислам банкы Башкортстан тарихында беренчегә, гомумән Россия тарихында беренчегә индерелгән шундай финанс институт, гомумән ул нимәнән гыйбарәт буласак һәм гомумән алганда Ислам банкы акчаны бушка бирәм, яки унда процентлар буласакмы, ошактан гына мәхрәбез хәзрәт. Ислам банкы турындагы проект хәзер Дәүләт Думаһында беренче куды үтте Россиядә һәм Башкортостанда февральдән башлап ошо проект буен башкарыласы. Ни өчен та Башкортостан Ислам банк системаһына, Ислам банкинг системаһына нигә булган? Башкортостан гына түгел, гомумән безнең Россия Федерациясында был программа әүҙем хуплана. Һәм дә Дәүләт Госдумаһында был беренче укылышта үткәс, был нимәне аңлата? Уку үтте Ислам банк система эшләһен өчен безнең Россия Федерациясында банк структураларының эсендә тимәк мөхит барлыкка килтерергә һәм дә уңайлы инструменттар кертергә мөмкинчелек булган. Тимәк бар дөйем банк системаһы, ул дөнья банк системаһы һәм дә бар стандарт рәвештә эшләйдер. Һәм бар ислам кануннары шариат буенча эшләгән банктар. Ул мәсәлән безнең ислам гарәп илдәре һәм дә ислам илдәре. Һәм дә безнең Россия банк системаһы ул дөнья банк системаһы менән бергә эшләйне. Һәм бүгенге көндә был яңа закондар безгә бирәсәк мөмкинчелек безнең банкларга яки айрым банкларга дөнья ислам банк системаһы менән мөгамәләт корырга. Шариғат канундары буенча эшләсәк был банк. Шулаймы? Шариғат һәм шариғат канундары дип әйтәйек. Шариғат ул исламдың канундары. Әмма әгәр дә без шариғат канундары буенча эшләргә тиешбез икән, тимәк был банкларда процент ставкалары түбән буласа. Яки улар бөтенләй булмаячакмы? Аңлатып үтә. Күбеһе әйтә, моны исламда процент тыйылган дип, һәр бер процентына карап аптырап тигән. Иң беренче әйтәм, исламда, Коранда процентларны тыйган бер нимәлә юк. Норма ислама не позволяет получать проценты и спекулировать на бирже, поэтому зарабатывать можно только продажей товаров и услуг дип язылган. Так, был тегене кагыт, ябай кагыт, процент, тимәк, беләгезме, ростовщичество, үстерү ярамай. Кемнеңдер исәбендә байырга ярамай тимәк. Юк, хәзер әйтәм. Мәсәлән, мин һеҙгә һатам ошол һавыт һыу менән. Һеҙгә һатам икән, уның хаҡы тора 100 һум. Мин һеҙгә һеҙ менән алағыҙ. Мин әйтәм бурысҡа, бирәсәккә, хәжәткә беҙҙең. Хәжәткә. Мин әйтәм, бер аҙнанан килһәң, мин һиңә уны һатам 150 һум буласак. Яки 200 һум һин аҙна һайын алып килеп тораң, бер айдан түләп бөтәң дип. Был мына процентлы рәвештә яки арттырып һаттык. Әйтәм тагыла, өлгөрмәнең икән, тагыла бер айга һуҙдың икән, 300 һумга әйләнә. Мына был тыйылган. Был тыйылган. Сөнки һеҙҙең мөмкинселегегеҙ юк. Һатып алырға, ашарға кәрәк. Бердән бер һеҙгә һауыт кәрәк, шуның өсөн килдегеҙ, ихтияждан. Әгәр дә һеҙҙең, мин әйтә алам, беләгеҙме нисек? Мин алдан әйтәм, был һауыт, мин уны һатып алдым 100 һумға, һатам 150 һумға, алағыҙ икән, бер ай, 2 ай, бер айға килешәбеҙ, 150 һумға һатып алағыҙ. Фиксированный мына һуңғы хаҡы. Бер үк әйбер 2 төрлө юл. Әммә әгәр түләй алманығыҙ икән, мин һеҙгә штрафтар, пейндар иҫәпләмәйем. Аңланығыҙмы? Исламда тыйылған кешеләргә штраф, пейндар. Процент
халырга тыйылган. Процент халарға тыйылмаған. Үсеп барған, Процентка процент халу тыйылган. үсеп барған, риба немеке ул? Риба ул ва ахаллаллаху лакумул бий', Аллаһ Тәгалә һезгә алыш береште, хату саудагәрде халал итеп кылады. Ва харрама риба, әмма рибаны аксаны үстерүгә бирү ярамый. Ул харам. Харам. Мәсәлән, һез миннән хаҗатка акса алып торагыз икән. Яки мин һездән мин һезгә бирә алам, мәсәлән, 100 мең бер аднага бирәм, проблема юк. Әмма 100 меңде бирдем дә, адак теләйм икән, 150 мең итеп алырга үстереп, был харам, был ярамай. Бuna был яңы банк тап ошо принциптар буенча, ошо кагыйда буенча эшләйсәкме? Ничек эшләйсәк? Әгәр дә финанс банкка уның файдаһы юк икән, уга нимәгә ул юк файдаһы буласак, мин һезгә әйтәм. Иң беренче осракта банктар эшләй, алалар кредит бирүдән генә түгел. Уларның бар комиссиялары төрле төрдә, мына банктың операциялары өчен. Бар, мәсәлән, банк бит эшләй, бирә проектларны финансировать итә. Шуннан акса эшләй. Мәсәлән, һез өй төзергә уйлайыгыз икән, мына күп квартиралы йорттар. Һез әйтәгез, банкка мөрәҗәгать итәгез, миңа бирегез, мәсәлән, шунса ниндидер 1 миллиард, мен өйдәрдә төзеп хатам, 2 миллиард, 3 миллиардка хатабыз, 2 миллиарды безнең килем, мәсәлән, икебезгә, миллиард һезгә, миллиард безгә. Әмма иң беренче теге миллиард кирәк. Мәсәлән, был бит халал бизнес. Банкка был отышлы. Шуның өчен ул һезгә бирә ала аксаны. Мына был халал юл менән акса эшләнү. Әмма форс-мажор дигән нимәһе бар. Әгәр дә икенче бизнес төрләрендә, мәсәлән, ябай форс-мажорда ул барыбер һездән килеп сыкманы икән, һездән акса ала икән, ислам кануннары буенча форс-мажор ситуацияларда акса бирүселәр, акса алучылар бергә бүләләр бизнес төзегәндә. Турай эфирдәшләр, 295-92-72, WhatsApp хандары 297-40-24-24. Бүген бездә кунакта Башкортстан мусулмандары диния назарат рәисе мөфти Айнур Хәдрәт Биргалин, бездә филаслассак яңа финанс оешма, финанс институт, Ислам банк турасындагы мәкалә булган алганда хәлал аксалар ничек булырга тиеш, сорауларыгызды yetkir аласыз, WhatsApp-ка язсагыз яхшырак булырны, унда шылтырату мотлак түгел. Бына 295-92-72 телефоны был тап шылтырату өчен. Хәдрәт, тагыла бер бына Ислам банк был шәригать кануннары буенча эшләй торган банк. Шулай бит. Февральдән эш башлаясак, яңлышмаһам, Россия субъектларының 4-әвендә. Бunda kimdir kila alasa? Әгәр дә уларның процент ставкалары түбән була икән, әгәр дә уларның башка продуктлары яхшырак икән, башка банкларга караганда, был тик мусулманнар өчен генә буласакмы был банк? Юк. Яки башка дин вәкилләре лә килеп, монда дини тәгълиматты, кешеләрнең дини фикерен каракуга алып килмәясәкме икән? Юк, хәзер аңлатып үтәм. Безнең алдан да барына төрле финанс йорттар, шәригать кануннары буенча улар халыкка тәкъдим итәләр финанс продуктлары. Ул машинаны лизингка алу, ул өйгә материал һатып алу, яки өй һатып алу шәригать кануннары буенча. Әлбиттә, бушка беркем дә аксаны бирмәй. Төп кагыйдаларын әйтеп үттем, ул теге арттырып алдан ук хаталар, шулык пендер штрафтар юк, әмма рискларын бүлешәләр инде. Был тагыла нимәмен кыйын була торган. Финанс домдары счеттарын асалар банк исендә, тимәк улар процентты банкка түләйдәр, комиссияны налогтарга түләйдәр, тагыла нимәгә түләйдәр. Шуның продукты алган һуңгы кешегә был хезмәттәр кыйммәт килеп сыгайны. Был продукт кыйммәткә сыгайны. Әмма банк исендә бүгенге булганса өчен, әгәр дә тагыла закон тормышка аша, был продукттың себестоимосты түбәнәясәк, осылаясак. Һәм дә шуның өчен без клиентка был продукты осударакка тәкъдим итә алабыз. Шуңа күрә без өмет итеп калабыз инде ислам продуктларын осудаюына. Шуның өчен мусулмандар өчен был барлыкка килгәйне, был финанс йорттар мусулмандар кыйбат булуга карамастан, чөнки лизинг бынды юл буенча харам булгас,
барыбер кыйбатырак булһа ислам финанс йорттары хезмәтләрен кулланалар ине. Шулай ук баш тарталар ине ипотекадан, баш тарталар ине машина алудан, өйгә материал алудан, телевизор, нимә. Хатта 5% рассрочка бар ине, кредит күп хәзер безнең магазиннарда бындай хезмәт күрһәтелә бар. Әмма шәригать буенча барыбер ярамый. Ни өчен? Әгәр түләп бетмәлеге дигән һезгә пен начисляция итә. Был тагла туры килмәй. Шул ук әйберде банк безгә тәкъдим итә ала бит инде шәригать кануннары буенча. Тик договорлар, килешүләр икенче шәригать кануннары буенча төзелгән. Банк барыбер шул ук үзенең килемен аласак. Шуның өчен әгәр дә ниндидер банкта кызыкындырган матур хезмәт бар икән, мусулмандар өчен был банкта хезмәттәр алу, продукт алу, банк аша өй алу, машина алу, продукт алу фарыз. Мусулман әлбиттә барга тиеш. Әмма мусулман булмаган икенче дин әһелләре уларга кызык икән был отделдың, был банктың эшмәкәрлеге, барып хезмәтләнә ала. Ниме тәкъдим итә, шул хезмәттәр белән куллана ала. Без банкка тыймайбыз. Ябай банкка мусулман, христиан, яһуд килә, атеист килә, проблема юк. Шулай ук ислам кануннары буенча эшләгән банкка бөтен әле ишектәр асык буласак. Буна иртәгә мусулмандар өчен изге көн Йомалла һава торышын буласак, ошо мәгълүматты карагандан һәм дәвам итәрбез. Без бүген Ислам банкы турында худалык барабыз. Февральдән Башкортстанда шундай финанс оешмалары эш башларга тиеш. Баш гидрометеодактан хәбәр итүләренчә, иртәгә 20 январьда республикалы һәм Өфөлә көндең аз болытлы, явым-төшемһез булуы фаразлана. Ел көньяк-көнчыгыштан талган. Һава температурасы республикала төндә 20-25, урыны менән 10-15 градуска тиклем һавык. Көндез 8-13, урыны менән 3 градуска тиклем. Өфөлә төндә 13-15, кала ситендә 20-22 градуска тиклем. Көндез 9-11 градус халкын булуы күзаллана. В новогодние праздники хочется кататься на коньках, играть в снежки, колдовать на кухне. Но больше всего хочется лежать на диване и смотреть хорошее кино. А теперь это еще и выгодно. Только в видеосервисе Wink вы смотрите кино, мы платим. Получите 500 рублей за любые 3 фильма. Поставишь следующий. Пультик подашь? Включайте праздники. Откройте двери эстетики. Жилой комплекс The Prime, дизайнерский холл, дзен-зона, детская и игровая, панорамные окна и виды на парк. The Prime. Прикоснитесь к прекрасному. Невероятно! Послушай, завалялась старая шуба? Приноси и получи 15 тысяч рублей при покупке новой. Большой ассортимент шуб, а также шапки и мужские зимние куртки. Только с 11 по 22 января в ДК Химиков. купил кэшбэк. Купил кэшбэк.
С дебетовой карты «Мир» Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Масштабный набор кадров для проекта «Восток Ойл». Работа на севере с комфортом. Высокая своевременная заработная плата. Современные жилые комплексы. 11 тысяч вакансий уже открыто. Тура эфирда эшләп идек, 95-92-72 WhatsApp андары 937-40-24-24 бүген бездә кунакта Башкортстан мөселманнары дини назарат рәисе Айнур Хәдәр Биргалин. Без Ислам банкы һәм хәлил аксылар турында гына күрәбез. Безгә дигәндер үргә яркәйдән Рөстәм язган Ислам банкында нинди процентлар булганны билдәлеме? Проценттың күләмен ишетер хәгыдә алгарак иткерелгән булһа, бу мәгълүматка фуйтыгыз мен яңгына кушылганым юк. Буны без Ислам банкында процентлар турында әйтмәдек һәм проценттың күләмен дә билгеләмәдек. Процентын әйтәм теге процент рәвештә күпмегә кыйбатаю килеп сыга икәнен без ханаят. Монда Ислам банкында процент фиксированный булырга тиеш. Шул моны төпней. Үтеп барган процентный соотношение үтеп китеп торган түгел. Шул моны һезгә әйтәм, бүгенге көндә тормышка ашырган банк һеҙҙә реклама эшләргә ярамай торды. Без әйтәбез, Сбербанк безнең эшләп килә. Безнең көн тыгыз бәйләнеш республика Сбербанкының етәкчесе менән Азамат кардәш Салихов менән Урал улы көйләшеп тора. Тиздән безнең Өфө калаһында асыласак, иншалла, хәләл банк хәләл филиалы. Бүгінгі күнді урынын тәғайынләнү бара, матур офис хайларға тип одағыраққа құдылып кетті. Бүгінгі күнге текілем, әлі бұна бір айымы, 2 айымы әлік Қазан қалағында астылар. Бірінсе филиалды, һәм артабан енді асыласақ ол икенсе мұсылман республикаларында. Һәм де онда енді қардашыбыз біздің хоро берген еркейден шунда барып, матур етіп, үйлешіп, әлегә процентлар билдәле түгел. Юк, дип уйлайм. Бәлки Казанда эшләп килгәс билдәлерләр бәлки. Гомумән Ислам банкы булгас, бу Башкортстанга сит илдәрнең инвестицияләрен ялеп итү. Тәүсиратта Сәгуди Гарәбистанда, мусулман илдәреннән. Башкортстанга Мөхәммәд пәйгамбәр өммәтенең булган, Мөхәммәд пәйгамбәр динендә булгандардан инвестициялар ялеп итү мөмкинлеге. Әлбәттә, был безгә дин генә түгел, без тәүсиратта аксаның финанс ягында һанайбыз. Әлбәттә, безнең бүгенге көндә кешеләр дә уйларга тиеш. Әгәр дә безнең менән эшләргә яки без икенче ниндидер бер кавым менән ниндидер бер яңа тармакты үдәбез өчен асабыз икән, тимәк ул безгә ниндидер бер ВВП-ны арттырырлык мөмкинлекләр тудыра. Шул ук моны бүген көндә гарәп илдәре нык күзгә күреп баяналар. Уларның бит бар аксалары, бар мөмкинлекләре, инвестициялар яһарга Рәсәйдән бар мөмкинлекләре эшләргә ул илдәр менән. Әгәр дә бар икән хәләл юлында аксаларын сарыф итәргә теләүселәр, нигә безгә, мәсәлән, был юлдарма мөмкинлекләр белән кулланмаска. Әле бына был Ислам банкында өч төрле продукция бар, улардан хәтта исемдәрен дә әйтергә мөмкинлек бар. Мәсәлән, берәүһе уның атала амана тип, шулай бит, амана продукты. Сберегательный счет. Хаклау исәбе һәм икенчесе вәкалә дигән. Был нинди продукттар? Амана был хаклау, тимәк аманат дигән һүз. Мин һезгә теге ода күп нимә һөйләмәс өчен Ислам Иджара дигән продукт бар, шулай ук бар мудараба дигән продукттар бар. Иджара төп уның не гарәп теленнән тәрҗемәһе ул арендага алу. Лизинг. Лизинг. Ул нисек ай һайында без иң беренче килешү төзибез. Лизинг аренда с выкупом. Тимәк, буның килешүе була хәләлгә туры килгән. Кеше куллана, ниндидер бер көндә уның түләү хакы тамамлана һәм әйбер уңа торып кала. Күбенсә спецтехника алалар һәм күбенсә алалар машиналарды. Был
уңайлы был неде машина, техника, спецтехника, оборудование алар өчен был килешү түрі иң тура килгән. Хәзрәт, минең һеҙгә һорауым бар. Менә мәсәлән, Сәгъүди Ғәрәбстанга килгәндә, Ғәрәп Әмирлекләренә килгәндә, уларда күптән шәриғәт канундарында эшләгән банктар бар. Шулай да улар гомер бакый банктар тап шәриғәт кануннары буенча эшләй. Уйлап караганда, уларның финанс хәле, клиентларның финанс хәле безнең бына клиентларга караганда яхшыракмы икән? Кызыкканлыгы юкмы? Улар акчаны күбрәк түләйдәрме безгә караганда, яки әзрәк түләйдәрме? Уныһын белмәйм, әйтә алмыйм. Әмма белергә кирәк бер нимәне. Ислам финанс банк системаһы икенче банк системаларына караганда күпкә ныгырак. Күпкә төрле кризистарга, төрле һелкенүләргә ныгырак аягында торып кала. Улардан карамай. Һәм дә шуның өчен дә Ислам финанс банкы ул безгә ничек әйткәндә тыныслырак банк кеше өчен. Минең хәзер икенче сорауым бар. Әгәр дә Ислам банкы флешлый башлай һәм уның ипотекага процент ставкалары әзрәк булса, башка банктар был Ислам банкын кытырклап сыгармайсак. Мин уйлайм, минең уемса, карагыз. Бер банк система эшләп килде, икенче банк система килеп инде. Мәсәлән, гадәти банк системаны кытырыктай башлап, уны кем уга юл куясак. Шуның өчен ундый ниндидер бер супер үзгәрешләрне көтергә моны халыкка мин моны кәңәш итмәйм. Безнең бит моны халык кызык теге уйлай да берәй бесплатный сыр только в мышеловке дигән бар монда. Бұл системаны һәр вакыт күз уңында тотыр кирәк. Шуның өчен дә безнең халык моны ниндидер нимәдер осыл килеп сыкты, сверхприбыль дип төрле МММдарга ла, төрле пирамидаларга эләгеп бетте. Ислам системаһы әлбиттә ул уңайлы, әлбиттә ул нимә, әмма ул һеҙгә вәгъдә бирмәй, осыл буласак, бушлай буласы, бушлай буласы. Без өйрәнгәнбез, Ислам тимәк шәригать кандары булгас, ул бушлай буласы дип хәзрәт. Юк, буш беркемгә лә бер нимә лә бирмәй бу дөньяда. Без бит шул ягында уйлайбыз. Безгә яңлышмам шылтырату бар ахры, шулаймы? Алло. Хәерле кис. Ишетәгән беде. Алло. Хәерле кис. Салам алейкум, мине тыңлайһығыҙ. Тыңлайбыҙ, әссәләму алейкум. Мин хәзрәткә ни бар инде һорау. Әйе. Тыңлайм икән. Тыңлайм. Бына минең килен тигән иш ни бар бит, ире югалды бит инде. Шунан һуң ни бит инде. Аларга барыктан теге ипотека алыгы под маленьким процентом дип әйткән идем. Әйе. Алар харам була, безгә ярамай. Хәзер аңлатып үтәм, җавап ипотека галават алманы һәйдә гомер буена квартира яшәргә уйлайһығыҙ дип уйланым. Зур рәхмәт белән ул миллионлы квартираны эшләп булмайдыр ул тип. Зур рәхмәт, хәзрәт буны. Әйе, был яхшырау уйлап караганда. Хорау яхшы гына түгел, нык актуаль, нык үз вакытлы һәм дә мусулмандардың һәм дә безнең кай кеше, кай мына намаз укымаганда бары үден мусулман дип ханаган бәндәләр ипотеканың баш тарталар. Чөнки ысынлап та күп процент, күп теге харамлы ышаналар безнең халык барыбер тек үден мусулман дип. Һәм дә җавап кайтара. Мин нисектер бер көндә нимә дип атала ул аббревиатуралар. Тимәк, Европа мусулмандарының фәтва коллегияһы яки җәмгыяте инде. Шуның бер агзаһы менән һөйләшеп утырам, бик зур галим. Һәм дә ул миңа ебәрде үз фәтваһын, һәм дә безнең барыны мәрхүм булып калды Юсуф Кардаев дигән бик зур галим. Һәм дә уларның арасында бәхәс тора. Был, тимәк, фәтвәләр сыгарган оешма Европа мусулмандары өчен фәтва сыгара. Әгәр дә мусулман кешеһенең юк икән өйе, йорты яшәргә, һәм дә икенче юл булмагандан ул ала ипотека.
hem de ikinci, üçüncü kvartira түгел, әміна үзе яшәр өчен, hem de гаиләһе өчен, балаларына yeterlik күләмдә. Ikinci kvartiraları юк, hem de бүтән юлы юк икән фатир һатып алырга, ошо юл уның өчен бердән-бер сыгыу, hem de ипотека алмау уныңа килтерәсәк, тагыла зур фәкыйрлек. Тимәк, икеләтә фәкыйрлек. Беләгезме нимә өчен кай вакыт килеп сыга? Ипотека алмау кешегә мына проценттардан, мына шул риба аксаны үстерүгә бирмәү алырга ярамай, ул ни өчен? Тагыла, мәсәлән, булай да акса юк. Акса булмаган көндә хаҗәткә алып тордык. Теге киләсәккә, нимәкәй 100 сумда алып тордык, кайтарып 150 сум. Ул бит кешегә тагыла гомерен катмарлаштыру. Аксаны улайтып биргән кешеле ул теге намыссыз. Кеше киңә килде, булай да теге бәла менән. Аян уңа тагыла гомерен катмарлаштырган. Шу катмарлык булмаган өчен. Әгәр дә мусулмандардың тормышы, әгәр дә бындай тормыштан тагыла катмарлаша икән. Димәк, без бүген көндә мусулмандар Европа илләрендә улар нимә дип фәтваны сыгаргандар. Бүген көндә Европала бик зур мусулман халкы яшәй. Күп менә, мәсәлән, кайлар калалар бар, мәсәлән, Францияла, Марсель, нимә, онда гарәптәр яманы күп яшәй. Германияла күп мусулмандар яшәй. Европа мусулмандар, Төркиянән килгән онда мусулмандар күп яшәй, онда беженецлар, нимәләр, Сириядан күсеп киләләр. Димәк, бүген көндә әгәр дә улар ипотека алмаһа, 15-20 елдан уларның балалары тагыла насарак яшәй башлый. Димәк, бу фәкыйрлектән гомумән мусулмандарга ипотека алмау тагыла зуррак проблемага килтерәсәк. Мусулмандар һәр вакыт карыга тиеш нименән киләсәккә, әгәр дә был бәләкәсрәк харам, зуррак харам ул балаларың һинең урамда яшәй. Балаларың һинең фәкыйр булып үсә, һәм дә гаилә бөтенләй фәкыйрлеккә төшә. Шуның өчен моны хәзер нәтиҗә әгәр дә моны буны миңа тәкъдим иткән Айнур хәзрәт, мин ул сакта имам гына идем, әгәр дә һин бу фатваны тәрҗемә итеп Россия мусулмандарына yetkirһәң, бик һәйбәт булыр дип. Мин әлбәттә был фатваны мин тәрҗемә итмәдем. Әмма мин шәхси осракта әйтәм кешеләргә, мәйтәм, әгәр дә һинең шәхси менә шундый хәлең кыен икән, ипотека алу, менә бүген көндә теге гаилә ипотека, семейная ипотека бар да, менә теге яшь гаиләләргә күп булган. Онда бөтенләй теге процентная ставка бик түбән. Әмма Аллаһка шөкер, Алла Тәгалә мине был фатванан хаклап калды. Гомумән әйткәндә кешенең үзенең ихтиярында алам ул ипотека алмаймы. Бүгенге көндә әгәр дә безнең бар икән банктар, ислам канундары буенча, шулык Сбербанк, шулык икенче банктар эшләй башласа, безгә ислам канундары буенча ипотека халал килешүдәрмен. Без кардәшләр моны ошо хорауыгызга һездән җавап. Һездән моны балаларыгыз, кызыгыз, улыгыз, килендәрегез бүген көндә моны 1-2 аднанан, 1-2 айдан ошо ипотеканың беренче клиентлары була алалар иншалла. Банк, мусулман, ислам дине буенча эшләгән банк тик юридик шәхестәрдә һәм эшкуарларда гына хезмәтләндерәсәк дип сорагандар яки бөтә категория. Бүтән категорияны физик шәхестәрдә һәм дә юридик шәхестәрдә хезмәтләндерә иншалла. Мусулмандарна булсакмы клиентлар яки башка бүтән теләүчеләр. Әмма әйтер кирәк, ислам банкында bütün kişilerge mi ulayamında tege nindidir bir silter bulasak. Eğer de kişi gümümen onun bütün biznesleri, bütün işlegen gümürü bara iken tege spirtnoy hattı tileyeni de kerekmeyen ayverdermen bir nочной klubtың bir direktörü nemeke tağıla ol asırga oyday nindidir bir halal bir ayver. Яки икенче шуның эргәһендәрәк унды кешеләргә мин уйлайм бирмәүдәрле ихтимал дип. Без туры эфирдәштә бит 95-92 бүген бездә кунакта Нур Хәдәт Билгалин һәм без эфирлә февральдә эш башлаясак Ислам банкы турында гына карабыз. Харадарыгызны кабул итәбез, әрегә музыкаль тәнәфес белән бергә булыгыз.
күттіман меніне юқанам илінде күттіман көңілде күттіман меніне юқанам Tağlar atır, tağ elleri Kırtımanıda taratır Tiyoşa irteler kemhini, irkeler kemhini yaratır Tiyoşa irteler kemhini irkeler kemhini yaratır Yattarısın yerhimenin sır bir mehenin ömrüge İlilde küttüman küngülde yoktuman melberge gelberge İlilde küttüman küngülde yoktuman melberge gelberge Küngülde yoktuman melberge gelberge İlilde küttüman küngülde yoktuman melberge gelberge melberge gelberge melberge gelberge Тура эфирдәштә бедекейдә 95-92 WhatsApp хандары хиге 937-40-24-24 бүген бездә кунакта Башкортстан мөселмандары дини назарат рәисе мөфти Айнур Хәдрәт Биргалин безнең программабызда уның катнашуы сырак түгел, чөнки февральдә Өфөлә ислам кануннары буенча эшләгән шәригать банк асылырга тиеш, асылуы көтелә инде. Бу хакта премьер-министр Андрей Назаров та белдергән. Гомумән алганда, бу банктар һәм хәләл продукция, хәләл ризык турында гәмә кырабыз. Хәзрәт, бuna программаның беренче өлешендә без финанс мәсьәләләрен күзәтә алабыз, икенче өлештә мин хәләл бизнес турында рашкым килә, хәләл бизнес, хәләл продукттар. Гомумән Башкортстанның сауда кибетләрендә хәзер хәләл дигән хәддәр еш күренә башлады. Мәсәлән, хәтта хәләл йомырткалар. Бу нимен Йомыртканың ках ягы хәләл булырга мөмкин. Уны бер тавык кала, ул бер фермала асрала. Буны әйдәк дә аңлатып үтәйек. Хорауды көне-төне тиге бирәләр безгә. Нигә? Мин беренчегә бирәм хәзер. Юк, кешеләр көне-төне хорайдар. Әй теге кызык, моны халыкка әйтер кирәк. Кардәшләр, буны әгәр дә бер нимәләр эшләнә икән, уңа язалар икән, ниндер бер хәләл сертификаты бирүсе, ниндер органдар эшләп килә икән. Иң беренче белешер кирәк. Белешер кирәк, укыр кирәк. Теләһә нимәнең көлүп, теге көлкү хәлгә калабыз. Моны аслы әйткәндә, моны бу мин теге мөфти ямагырак халыкка насихат әйтеп китәм. Моны яңарак кына хорайдар ине, һез беләһегезме, ресторанда хатта белешер кирәк. Һезгә әгәр дә балык бирәләр икән, гомумән хәләл моны ризык балык ялтырап тора. Безнең моны шул хәләл центр развития индустрии хәләл дигән хәләл продукция дигән бар да. Хәләлде сертификатын бирә. Ул бер-ике лекция үткәргәннән соң кешеләр ысынлап та шулай икән. Барып теге алдым тенде стейк из нимәкәле мраморный говядина. Какой-то нимәләр аган теге ялтырап тора. Мәрмәр хәйр итәләр. Барып хораем тенде. Ялтыра не өсін. Біз оны май менен неттік тенде ялтыраттық. А нинде май? Ну, свиной жир кирет. Сусқа майы. Сусқа майы.
Тимәк, мына шуның икмәктәр, мына выпечкалар, нимәләр ялтырап тора. Күбендә унда мына салы менән сусқа майы менән итә. Хәзер әйтәм, һыудың нигә хәләл, нигә харам. Һыудың фильтрҙарында мин үҙем мына һыу менән шөғөлләнәм, теге һыу еткереү буйынса. Фильтрҙар бар, уларҙың элементтары обратный осмос дигән фильтр, мына төп теге фильтр. Онда ла бар сусҡаның элементтарынан эшләнгән фильтрҙарҙың түре. Шуның өсөн һыу хәләл, харам тағы ла шунан килеп сыға. То есть сусҡаның бер уйлап ҡараһаң, ул бит Хоҙай малы. Хоҙай малы, әммә тыйылған Хоҙай малы. Мына әйтмәй, Алла Тәғәлә сусҡаларҙы тотоғыҙ, һуйығыҙ, уларҙы яратмағыҙ, туҡмағыҙ дип әйтмәй. Алла Тәғәлә әйтә, сусҡаны ашамағыҙ. Уның эшләнегән әйберҙәрҙе унан ҡулланмағыҙ. Шулай беҙгә айыуҙы ашарға ярамай, не сусҡанан ғына беҙҙең халыҡ көләр, сусҡа ашарға ярамай, мин ашайым, фәлән фәсмәтән, тоҡомон ҡумын. Шулай беҙгә ярамай йыртҡыс хайуандарҙы, айыуҙы, бүрене, нимәне ашарға, әммә уларҙың тиреләрен ҡулланырға була. Ә сусҡаның бер нимәһендә. Шулай мына йомортҡа. Беҙгә йыртҡыс хайуандарҙы ашарға ярамай. Әммә каннибализм барлыҡҡа килтерәләр. Мына костная мука, фабрикаларда үлгән тауыҡтарҙы эшкәртәләрҙе, онһомаҡ итеп, шуларҙы бутайҙар теләһен инде кәрәкмәгән, беҙгә тура килмәгән нимәләр менән, ашамлыҡтар менән, шуларҙы ашатар тауыҡҡа. Тауыҡ килеп сыға үҙенең ҡәрҙәшен ашайҙы, кисәге бергә йырлап йомортҡа һалып ултырған. Шуны ашайҙы, барлыҡҡа килтерҙә йомортҡа. Шул йомортҡа, үләт малдан барлыҡҡа килгән йомортҡа хәләл була алмай мосолмандарҙың төшөнсә буйынса. Шуның өсөн бер генә пунктты мин әйтеп үтәм, был йомортҡа хәләл була алмай мосолмандар. Беҙгә дигәндәр нисә офис эшләйәсәк һәм ҡайҙа улар урынлашасаҡ дип һорағандар? Урынлашасағын беҙ мына Сбербанк банкының эшләп китәсәк, иншалла, мына бөтә нимә әҙер, әммә урынын тәғәйенләйбеҙ, һәм дә етәксенең теләге ине берәй тарихи, ҡаланың тарихи өлөшөндә матур берәй бинала тейенде. Хәҙрәт, минең хәҙер икенсе һорағым бар. Мин ғөмүмән донъяның икенсе яғын ҡарарға кәрәк бит. Бына беҙ күп һөйләйбеҙ хәләл банк тураһында, хәләл система тураһында, хәләл мәғариф. Бер нисә йылдан бәлки беҙҙә хәләл белем биреү тигән төшөнсә булыр, хәләл мәҙәниәт булыр, хәләл ризыҡ беҙҙә индерелде. Хәҙер харам тип башлайыҡ, был харам, был харам, был хәләл, был харам тип. Әгәр дә беҙ айыра башлайыҡ банктан һәм ризыҡтан, был йәмғиәттә бер әғызыға алып килмәйәсәкме? Ҡөрәндә бар, кемдер бит Ҡөрәндә бар аят, мына бар әйбер Ҡөрәндә бәйнә асыҡланылып бирелгән. Ва ахаллаллаху лакумул, Аллаһ нимәкән хәҙер лакум. Я хәҙер Аллаһ Тәғәлә һеҙгә бөтөн яҡшылыҡты хәләл иткән. Ва харрама ғалейкумул хабаиса. Әммә харамдан йыраҡ торғоҙ тигән. Һәм дә бөтөн насарлыҡты һеҙгә харам ҡылған. Бер аяттың беренсе өлөшөн оноттом. Ва ахаллаллаху лакумут таййибат. Аллаһ Тәғәлә һеҙгә бөтөн таййиб, яҡшы әйберҙәрҙе хәләл ул нимәкәй? Рөхсәт биргән. Һәм дә бөтөн насарлыҡтан һеҙҙе тыйған, тотоп тора. Шуның өсөн әгәр дә бар икән альтернатива беҙҙең, бар икән беҙҙә ихтияр мөмкинселеге. Һеҙ бына хәләл бар, ул яҡшылыҡ. Алла Тәғәлә әйтә һеҙгә бына яҡшы әйбер, ал шуны тип. Һеҙ яҡшынан баш тартағыҙмы? Әлбиттә шуны әйтә. Шуның өсөн был мөмкин нидәр килеп сығыу, төшөнсәләр, кешенең башында төшөнсә килеп сығыу, ул бына бик һәйбәт. Әлбиттә йәмғиәтте бүлмәй. Бөгөн көндә мына араҡы эсеү ҙә бар. Кеше белә бит инде уны эсеүҙән яҡшылығы әҙерәк. Барыбер кеше барыр эсә ығы-зығы барлыҡҡа килә ни өсөн? Ул тыйыуҙан барлыҡҡа килмәй бит ығы-зығы. Ығы-зығы барлыҡҡа килә, кеше эсеп, ниндәйҙер бер енәйәт эшен ҡылып, йәки кәләше менән ирешеп, шуның өсөн барлыҡҡа килә. Хәҙер әммә мосолмандар араһында ла бар спиртлы эсемлектәрҙе итәсәләр. Спирт эсеү кешене диндән сығармай.
Шуның өчен нинди дигене мусулман булып теге эсип китти дә ул диндән сыкмай, ул теге гунах кылуысы була. Хәзрәт, беренче һорауларда әлбәттә безнең әңгәмәгә кагылмаһа ла без кабул итәргә мотлак тиешбез. Хәерле кис, саумыгыз, туры эфирдә һорауыгыз нинди булыр иде? Да, здравствуйте. Хәерле кис, саумыгыз, тыңлайбыз инде. Һаумыгыз. Мин менә ошо яшь егеттән беләһем килә. Корбан салу нинди көннәрдә, кайсы вакытта можно салырга икән? Зур рәхмәт. Был яшь егет хәзер беренче ел инде Башкортстан мусулмандары Дини назараты һәм республиканың баш мөфти вазифасын башкара, республика мөфти вазифасын башкара Айнур Хәдәт Пиргалин. Теге Кайсы көндәрдә корбан салу? Халыкка нейрәк булырга кирәк, әдәплерәк. Мин кешегә килеп теге мөрәҗәгать итмәйм ди. Син теге яшь егет, теге олы бабай итеп, кешегә матур итеп мөрәҗәгать итәргә кирәк. Апай, ни теге икенче вакыт һәм икенче кешеләргә гомумән әйтәм. Гомер буена безнең халыкта кешенегә ихтирам белән мөрәҗәгать итү булырга тиеш. Менә миңа кеше әйтте, бер оларак кеше әйтте. Үзе әйтәйин, Айнур шундый кеше, мин унан күпкә булмаһам да оларак, ул миңа һәр вакыт агай итеп мөрәҗәгать итә. Агай ул теге ихтирам күрһәтү. Димәк тә теге иң кемендә хәдрәт, иң кемендә мөфти хәдрәт булырга тиеш. Монда яшь егет. Рәхмәт бер яктан. Яшь егет кыланырга кирәк. Бер яктан теге әмма оларак кеше бу әйтерне аты кыланып китә. Мин бүген утырам да инде. Гафу итегез бер яктан, апай. Хәдә мине корбанды салырга була. Нинди генә вакыт булмаган, шул вакытта салырга була. Әмма ниндидер икенче дин әһелләре ул көндә, ул урында корбан сала икән, ул урында һәм ул көндә корбан салырга ярамай. Әмма кояш баю, кояш тору вакытында ул шарт түгел, төнендә корбан салырга була, көндез дә корбан салырга була. Куркыныс юк. Әмма мәҗүсиләр төрле утка табынучыларның бергә көндәре туры килергә тиеш түгел. Здравствуйте, в Исламбанке есть рефинансирование ипотеки, какой процент? Прагандыр хәдрәт? Был һорауды теге без тәнәфис вакытта һораган. Мин был турында белмәйм. Рефинансирование проценттары минең уемса булыр. Безгә күп көтәргә калманы, ул бер нисәр ай вакыт эчендә мәйтәм ул хәл ителәсәктер инде иншалла. Тагыла бер һорау, гомрә хаҗына группа имәгән төркем олы хаҗга бармаенса кесеһенә барырга ярамы тидер, шул дөресме тидер? Киттеме һораулар? Һораулар бик күп килә ул хәзрәт. Умрага безнең диния назаратына мөрәҗәгать итегез. Мин һезгә бирәсәкмен бәйләнеш өчен номерлар. Умрага безнең группалар йыла. Һәм дә без быел моны Аллаһка шөкер беренче тапкыр хаҗга ябардык. Буның өчен Аллаһ Тәгаләгә бик зур рәхмәт һәм дә безнең республика етәкчеләренә бик зур рәхмәт. Күбе теге әйтәрдән теге нигезһез мактайдар дип. Әмма безнең етәкчеләр бик зур рәхмәт безнең Өфөлә беренче тапкыр заседание совета по хаджу үтте һәм безнең республикадан хаҗга юл тоттылар. Быел иншалла моны февраль айында умра үтәсәк группа йыласак республикала һәм дә Өфөнән тура самолеттар барлыкка киләсәк. Карагыз, бундай булганы юк иде. Безнең Өфөнән Сауд Гарабстанна туры тидән моны самолеттар буласак. Бу бит бәрәкәт, Аллаһка шөкер, моны кылынып яшәргә кирәк. Мин бу һорауда күптән көткәнем, язгандар һаумыгыз бу һорау бездә бик нык барсый, безнең ихтирам иткән Мортаза Габайдулла улының башланган эшен Рәхим мәсҗиден касан эшләп бетәбез. Бетәсәк без халык қолдан килгәнсә ярдәм итәргәдер бит. Беләбез, хәтта өйдә озак буш торырга тиеш түгел. Был зур масҗид Алла йорт. Язгандар бу һорауда мин программаның башында укыткан. Кардәшләр, безнең моны шул ук вакытта безнең җитәкчебез Ради Фәрит улы теге был темадан ситтәрәк торырга ярата, әмма был әйтмәй, без был теманы алга апармайбыз дип. Безнең бер көн үтмәй, көненә бер нисәләр сәгать үтә Ар-Рахим мәсҗиден төзеп бетү буенча. Мәсҗид төзеп бетү буенча. Һәм дә нисәләр осрашу, һәм дә күрешү, һөйләшүләр. Юл тәгәй хайланылды бер төрле. Үзебезнең көсебез менән, үзебезнең калабызда, үзебезнең
расчеттар менән, исәптәр менән без мәсәтебезне төзеп бетә алабыз. Халыктың ярдәме килә икән, Аллага шөкер. Әмма халыктың төп ярдәме ул дуга кылыгыз, кардәшләр, дуга кылыгыз. Дуга кылы кем ниндидер бер мөмкинселеге бар икән, шуның менән яхшы хүзләр менән, позитив яңалыктар менән тотагыз, иншалла төзеп бетәсәкбез. Әмма без республика җитәкчесе әйтте, был 2 ел, 3 ел эсендә башкарыла торган әйбер түгел, бәлки 2-3 ел эсендә без уның төп күләмен тормышка ашырыбыз. Әмма минең исәбемсә бер 5 ел, 6 ел эсендә без тулыгынса төзеп бетерлек ысул таптык. Ул буласак теге кабаланмай башкарылган эш яйлап, әмма ныклы барган адым артын адым эшләнгән юл. Бәлки хәлләр аңгаяк калып гарап китер. Тагылы Хәзрәт, был кардәшләр, иншалла безнең җитәкчеләр менән, компетентный кешеләр менән һөйләшкәндән һуң, без бәлки һезгә бер шул ай эсендә игълан итербез. Алдан кыскырып тормыйм, әмма ысулдар, юлдар бар. Арага шайтан төшмәһен. Хаж өсөн хәләл банктан акчаларга яраймы дип караганнар, хәзрәт, ул яхшы. Хажга шарт нинди, кардәшләр? Хаж ул дөрес буласак, һәрбер әйбердән шарттары бар. Һәм дә тагыла әйтеп үттем. Аллаһ Тәгалә безгә кыенлык теләмәй. Хаж ул исламдың 5 шарты бар. Ул теге шәһәдә, ул намаз, ул закат түләү, ул урада тоту һәм хаж лиман истатага илейхи сабила дигән уның не шарты бар. Кемдең уңга мөмкинселеге бар. Ә мөмкинселек ул, кардәшләр, гаиләне тәэмин итү, ошо хажга киткән вакыт эсендә улар ас торып калмаска тиеш, бурыстары булмаска тиеш, һәм дә бурыска сыгып китү түгел. Димәк, кешенең мөмкинселеге бар икән, мәбләге, уның теге гаиләһенә ризык бар, бөтәһе киенгән, һәм дә артып кала аксаһы гаиләһенә, бурыстарын таратып бетте, беркемгә лә бурысы юк, һәм дә бар икән аксаһы китәһендә, ул сыгып китәргә тиеш хажга. Шул. Изге ай башлана урада тотарга ниятем бар. Иртән сәхәр ашыган сакта ниндәй хүдләр менән башларга икән? Кардәшләрем, һезгә тагыла бер дә әйтәм, безнең моны мобиль приложение бар, кушымта бар. Диния Назартың шунды Дум РБ дигән Духовное управление Муслиман Республика Башкортстан аббревиатура. Шуны үзегезгә телефондарыгызга алыгыз, онда бар вакыттар, урада тоту вакыты, һәм буласак мәгълүматлар. Һәм дә буласак дугалар. Дугалар иң тәү һезнең ниятегез булырга тиеш. Бисмилла, турдыгыз сәхәргә, мына ул һезнең ниятегез, ул мына Алла Тәгаләгә ният кылдым, дуга нидер бер мөгаен дуга булмаенса, ният кылдым, урада тотарга дип башлаһагыз, буласак. Минең социаль селтәрләремдә урада тоту буенча, нинди дуга кылу буенча видео язмалар бар. Олы хажга бармаенса кесеһенә барырга мөмкинме дигән сорауга җавап көтән. Бар. Мөмкин. Кесеһенә башлана олыһы. Мөмкин. Чөнки карагыз, олы хажга бару теге катмарлаша, унга баруы бигрәк тә катмарлы һәм дә кыйммәткә сыга. Һуңгы елларда кыйммәт. Моны һәрбер кеше башкарып сыга алмый. Әмма кеше хажга, умрага барып килә икән, онда дуга кыла, онда шулык гунахтары юла, шулык әҗр саваптар ала. Кемдер умрага бара, уның тагылы ниндер бер теге бәрәкәте асылып китеп, юлына зурнала баруы мөмкинселеге килеп сыгасак. Шуның өчен бүгенге көндә умрага барырга мөмкинселек бар икән. Бәләк кесе хажга. Шикләнмәгез, барып килегез. Рус телендә килгән һорау. Добрый вечер. Вопрос: можно ли открывать лицо покойника на кладбище для тех, кто еще не успел попрощаться? Ягъни мәрхүмнең ятен зайратта асырга ярамый икән. Мине ярамый. Була, мөмкин. Уның тәһарәтләнгән юк, ул бузылмай. Гөсүл теге мәйетте бит явабыз икән, ул уның айрым төрле гөсүле. Ул теге асылдан, ябудан бузылмай. Әмма минең моны практик яктан карап әйтәм,
Оҙаҡҡа һуҙылып китә һәм дә һеҙ беләһегеҙме, кешене ерләү мәсьәләһе үлем менән бәйле, ул теге бик сетерекле көндәр һәм дә уңайһыҙ моменттар. Кемдер илая башлай, кемдер кемгә ҡыйын булып китә тағы ла, оҙаҡҡа һуҙылып китә. Шуның өсөн тырышығыҙ ниндәйҙер бер икенсе мөғәйен урында хушлашырға, зияратҡа кергәндә матур ғына итеп, иламайынса, нитмәйенсә барып ерләргә. Шуның өсөн ерҙә ла әйтәләр дә инде, мәрхүмдәрҙең ҡәберен бел, тереләрҙең ҡәҙерен бел. Тере саҡта күрешеп, шуның өсөн аралашып ҡалыр кәрәк. Хәҙрәт, минең һорауым шундай, бына беҙҙең программабыҙҙың төп темаһы ул Хәләл банк, Ислам банк тураһында инде. Һәм был Ислам банкны ни бары Рәсәйҙәге 4 субъект һайлап алынған, был мусулман республикалары Башҡортостан, Дағыстан, Татарстан һәм тағы ла бер республика, Чечен республикаһы. Тимәк, был республикалар Рәсәйҙә ислам динен тотоп килгән төп субъекттар. Беҙҙең республикабыҙҙа, Аллаға шөкөр, Һәм ни өсөн беҙҙең республика һайлап алынған икән? Мин беҙҙең республика менән ғорурланам бер яҡтан. Һәм дә үкенәм, сөнки беҙҙең республика халҡы, ысын әйткәндә, бирелгән мөмкинселеге менән тулыһынса, тулы кимәлдә, күләмдә ҡулланмай. Ҡәрҙәштәр, бөтөн халыҡҡа мөрәжәғәт итәм. Мына мин үҙем сит илдә уҡып ҡайттым. Был тағы ла ниҙер бер кругозорҙы, төрлө офоҡтарҙы киңәйтә. Беҙҙең халыҡҡа тик кенә бер үҙенең ҡалаһында ултырырға кәрәкмәй. Төрлө яҡта йөрөп, ҡарап, тәжрибәләр менән үҫер кәрәк һәм дә офоҡтарҙы киңәйтер кәрәк. Кругозорҙы тағы ла киңәйтер кәрәк. Төрлө кешеләр менән аралашып, төрлө милләттәр менән, төрлө милләттәрҙән өйрәнер кәрәк. Ни кемгә генә булмаһын, унан ғилем алыр кәрәк. Һәм дә, ҡәрҙәштәр, бөгөн көндә мына беҙҙең премьер-министр менән Мәскәүҙә төрлө бөтөн ғәрәп илдәренең һәм мусулман илдәренең вәкилдәре менән, посолдары менән ултырыш булды. Һәм дә программа беҙҙең республика тәҡдим итте Мәскәүгә. Ул беҙҙең республикабыҙҙа специально административный район барлыҡҡа килтергә. Мына беҙҙең Ради Фаритович барлыҡҡа килтерҙе особый экономическая зона алға. Унда бик яҡшы шарттар производстволарға үҫергә. Бына айырым, бына ошо берәмек, был берәмек мусулман дине буйынса йәшәйәсәкме? Определенная бына ошо зона. Административ район. Административ район. Уның хәҙер хатта исемен дә әйтмәйҙәр. Ниндәй район буласаҡ был? Юҡ, районды күҙ алдына килтерәләр бөтөн республиканы. Бөтөн республиканы. Әле бар Калининград һәм дә остров Мирныймы, беҙҙең Рәсәйҙә икенсе административ райондар. Был административ районды беҙ уйлайбыҙ инде. Мин дә үҙемде лә был командаға иҫәпләйем команданы итеп, сөнки мин был эш менән янып йәшәйем, әгәр дә килеп сыҡҡа. Әммә бәлки килеп сыҡмаһа ла ниндәйҙер бер мөмкинселектәр барыр, асыласаҡ. Нисек була был административ район? Административ район. Мына, мәҫәлән, Дубай ниңә үҫеп китте? Дубай үҫеп китте, унда аҡса булғандан түгел. Унда эшләнелде шундай район, налогтар икенсе төрлө, конвертация валюты икенсе төрлө, төрлө корпорацияларға, төрлө организацияларға бирелә еңел юл эшләр өсөн. Был да беҙгә бирәсәк, мына административ район, әгәр дә беҙҙең тағы ла Госдума, төрлө икенсе органдар беҙгә иҫбат итә икән, был беҙгә бирәсәк ғәрәп илдәре менән, ғәрәп финанстары менән, төрлө корпорациялар менән, төрлө ойошмалар менән беҙҙең налоговая система, төрлө надзорный органдардан ҡарамайынса, скидкалар менән, специальный условиялар менән йәшәп килергә. Тимәк, был теге айырым биләмә булмаясаҡ, бына үҙенең айырым бер ҡанундар буласы. Хәҙер беҙҙең бер генә һорау, умра хажы нимә була? Был оло хажға бармайынса, бәләкәсенә бармай була? Ул шул хадж, әммә Зульхиджа айында түгел. Намаҙ уҡымайынса кеше орада хажға бара аламы дип һорағандар? Әлбиттә, һеҙ бына ышанмаҫһығыҙ, хажда күп юлдар асыла. Считается ли ураза принята, если человек не читает намаз при этом һорағандар? Иң беренсе шарт, әлбиттә, намаҙ уҡыу,
әмма кеше иманлы икән, уның урадаһы кабул буласак иншалла. Хәзрәт, зур рәхмәт сезгә бүгенге программада катнашканыгыз. Монда һәр бик хисап килгән. Мин бүтән дә укып өлгермәдек. Буны Ислам финанс банк асылгандан һуң очраштырбыз, яме? Ярый, һорауҙарҙы һеҙ миңә ебәрә алығыҙ, мин яуап ҡайтарам. Зур рәхмәт. Әссәламу алейкум. Рәхмәт һорауҙарығыҙ өсөн, ҡәрҙәштәр. Ассаламу алейкум, һау ҡалығыҙ. Хөрмәтле тамашачылар, беҙ дә хушлашабыҙ. Бүгін һеҙ Башҡортостан 24 телевизион каналында Республика мосолмандары дини назарат рәйесе мөфти Айнур Хәҙрәт Бирғәлинен осраштығыҙ. Кисегеҙ матур үтһен, һау булығыҙ.